Интернетка урнаштырылган фото татар җәмәгатьчелеген шаулатты. Танылган артистларның сурәтенә ни өчен дәгъва белдерәләр? Социаль челтәрдә әхлак нормаларын кем билгели? Эфирда тайны нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңле кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алдан гыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә, соңгы вакытта интернетта, безнең социаль челтәрләрдә, Инстаграмда ниндидер үзгә дөнья һәм үзгә мөнәсәбәт була башлады һәм әлеге фото резонанс тудырды. Моны сез инде әлбәттә комментарийлар буенча да һәм сезгә килеп яуган дип әйтик инде бу очракта Айгөл Бариева һәм Лилия Мулгалиева эләккән мөнәсәбәт аша да беләсездер. Иң беренче сездән сорап китик әле. Менә мондый фотоны куярга сезне нәрсә этәрде, Лилия ханым? Тарихына тукталып китик инде. Беренчедән, без Айгөл белән концерт алдыннан фотосессия төшердек. Бик матур гына шундый фотосалонда дип әйтим инде. Һәм берәр сәгатьләп фотога төшкәннән соң инде без күреп алдык, аның шундый фотозонасы бар икән, шундый бик матур романтичный гына спальный зонасы. И шуннан кызык өчен без анда тиз генә үзебезнең өстәге киемнәрнең теге декольтены гына төшердек тә, тиз генә теге кирип төштек шушы фотога. Индеме? И шуннан шуның белән уныттык. Инде шуннан мин инде үземчә фотографка һәр вакыт шалтыратып язып, мәйтәм, безнең теге матур фотолар каясың дип. И гел хәбәрдә тордым инде. И шуннан бер көнне кич белән, вернее, төнне ул миңа җибәрде бу фотографияларны. Бу вакытта инде йоклый торган вакыт, икеләр киләсе булгандыр. Икебезгә дә җибәрде. Икебезгә дә. И шуннан мин моны карадым да инде, и шуннан миңа сразу теге элек бар иде бит Эрмитажларда, обычно шундый выставкаларда, шундый теге анда инде бөтенләй яланга чыгаралар ичендә, менә теге ниндидер шундый картиналар масло белән ясалган инде дип әйтегеме. И шундый теге мин просто как искусство дип әйтим. Демәк, сәнгать буларак кына кабул иткәнсез. Инде, ишнә бу миңа настолько шундый, мәйтәм, башында уйнап кына төшкән, шундый матур фото чыккан икән дидем дә. И все шуның белән бер инде теге руслар әйтмеш изатных мысль тоттым да куйдым. Ну, иртәнге сәгать булса мин хәерле иртә диярим. Көндез булса инде башка бер текст язырым инде, менә шаярып менә төштек. Так как мин уже җыклап яткан җирдән куйдым, моны тынычлык дип куйдым инде. Нәрсә дип куйдым. Димәк, гомумән уйламадыгызмы сез менә шундый шау-шу тудырыр дип, әллә барыбер каядыр кешенең бит инде үзенең эчке этикасы дигән дә төшенчә бар. Сезнең юк идеме? Во-первых, әле ул бүлдереп әйтәм, ул бернинди обработкасыз. Аны безгә карарга гына җибәргән булган, оказывается, фотограф инде. То есть инде без бит инде афишларны иләрне чыгарганда инде фильтр аша чыгарабыз. Һәм монда инде без тоттык та инде шул. Мин үзем инде иң беренче куючы мин булдым. Шуңа күрә бүтән ашыгызны менә алыгыз. Төрле комментарийлар булды. Аларга без әле тукталырбыз. Айгөл ханым, сез куйганда шундый ажиотаж булырмы дип, кемдер пиар ясыйлар ди, кемдер анда теләсә нәрсә яздылар. Дөресен әйткәндә, тамашачылар белә моны. Сез менә хәзер куйыр идегезме? Хәзер әгәр дә ситуацияны артка илтсәк. Куйыр идем һәм куячакмын. Бу минем шәхси битем. Бу сәхнә түгел. Инстаграм, бәлки кайбер кешеләр аңлап бетермидер. Инстаграм ул шәхси бит һәрбер кешенең. Һәм шулай ук андагы язган бехисап күп комментарийларның ияләренә кирип чыксагыз, сез аларның битләрендә күрсәгез, аларның инде и алар безгә, ну, алар шундый күрәләр икән, ул аларның проблемасы. Безнең бернинди, менә Лилия әйтеп китте, мин гомумән төнге 2дә генә күрдем ул фотоны, чөнки мин җыкладым ул вакытта фотограф безгә җибәргәндә. Төнге 2дә ачып җибәрсәм, Лилияның битен күзем маңгайга менде, фотографиядан түгел, андагы комментарийлардан. Йоклый алдыгызмы аннан соң? Әлбәттә юк. Әлбәттә юк. Чөнки андагы комментарийлар, по-моему, анда минемчә бер кеше дә җыкламады. Анда сәгать саен, минут саен язып тордылар. Шуңа инде, ну, нәрсә дип әйтим инде, мондый фотолар беренче тапкыр куюым түгел, шәхсән минем. Ял иткәндә мин купальниктан төшкән матур фотолар куям.
Һәм аларда шулай күп комментарий җыйгандыр инде. Шундый ук гауга чыгарган иде. Һәм ни өчендер бу нәкъ менә татар эстрадасында гына менә шундый шау-шу куптара, безнең Россия эстрадасы мисаллары да бар. Әйдәгез карап китик әле фотоларны. Аларда бу инде гадәти күренеш, мондый хәлләргә аптырамыйлар. Мәсәлән, шул Анастасия Волочкова, Анна Седокова яисә башка йолдызлар фотолары. Миңа калса комментарий җыйса да, аларны инде әхлаксызлыкта, тәрбиячесезлектә гаепләмиләрдер. Чөнки аларда бу мәсьәлә инде күптән миңа калса инде бер калыпка салынгандыр. Һәм бездә генә ниндидер ул менә шундый шау-шу куптарды. Ничек уйлыйсыз, Рөстәм, мондый теманы инде шулай ук күзәтеп барган кеше буларак, нинди адым дип бәялисез сез моны? Пиармы бу? Гафуйтыгыз, сез безнең фотоларны менә шушы фотолар белән бер рәткә куймавызны сорар идем. Андый мәсьәлә түгел. Ул фотода бер нәрсә дә күренми. Кем нәрсәдер күргән икән, ул аның хыялында, ниндидер образында, ниндидер үзенең тәрбиялүеннән чыгып, ул нәрсәдер күргән шунда. Бездә нәкъ шуны әйтергә телибез. Нәкъ шуны әйтергә телибез. Әйе, менә бу әле соңрак үткән фотолардан да бөтенләй бер күренә. Шуңа күрә безнең фотоны менә бу фотолар белән бер рәттә Төрле куймас. фотоларны төрлечә кабул итәргә мөмкин. Шул ук шәрә төшүне дә сәнгать итеп кабул итүчеләр бар. Монда кешенең фотоларны кабул итүеннән торадыр. Менә сорап китик әле без Рөстәмнән дә. Ничек уйлыйсыз, пиар ходмы бу? Әллә инде, мәсәлән, уйланып эшләнгәнме махсус, уйланмыйча эшләнгәнме дигән кебек. Бүген мин милли ризыклар кафесына, ресторанына кирдем, мәсәлән, чәй кахва эчеп утырам, һәм анда шушы мәсьәлә сөйләшәләр. Егетләр, минем шикелле егетләр, бу димәк, юк, алар аны начар дип сөйләшмәй. Алар искә төшерәләр Лилия Муллагалиеваның җырларын, Айгөл Бариеваның җырларын. Нинди җырлары барсын әле, карыйк әле җегетләр дип. Ягъни мин моны, алар менә 3-4 җегет позитив, как бы актив татар егетләре нормаль карыйлар. Но бездә бар милли активистлар, арасында мин дә керәм, мин дә әйтергә тиешем, ничек инде сез Калфак белән төшмәдегез анда, шулай төштегез дип, милли активистлар бар анда, бөтен теге нык милли шаларын үткәрә торган. Алар менә шушы тарихка, шушы нигә бәйләнгәннәр, алар аны ничектер кагыйдә итеп, ниндер психоз дәрәҗәсендә кергән, ул менә шу миллилек дигән әйбер. Теге нормаль карый белмәү. Мин мәсәлән шәхсән үзем, шәхси, егет буларак, журналист буларак түгел, мин бу фотоларга нормаль карадым. Без аны хәтта китеге алып куеп, обсуждение дәвамында иттермәдек, хайп тотырга маташмадык. Мин нормаль карадым. Ләкин бар татарда миллилек, менә ул миллилек бар плюс ягы һәм минус ягы. Һәм бездә нәкъ шуны ачыкларга тырышабыз. Ни өчен монда инде әхлак бузу нормаларын кабул итәләр һәм ни өчен бездә бу бәлки татарларга гына хас әйбердер. Мәсәлән, кемдер өчен шул ук сәнгать булган моментлар. Мәсәлән, безнең тагын бер видео бар. Россиянең үзәк каналларының берсендә безнең белгәнебезчә инде юмористик шоуда, хәтта ниндер махсус троллинг дип әйтим, пародия ясадылар Ольга Бузова һәм ул да нормаль кабул ителде. Аны ниндер шаяру итеп кабул итәләр. Ә бездә һаман ниндер тәнкыйть һәм ниндидер агрессив шундый комментарийлар яңгырый ява. Менә монда көлделәр. Көлделәр әлеге ситуациядан бу шулай инде шаярып кына эшләнгән эш иде. Анда аңладылар әлеге мөнәсәбәтнең мәсәлән инде уен эш икәнлегенә һәм җитди кабул итмәделәр. Ни өчен Данил әфәнде бездә моңа җитди карыйлар? Татар халкы моңа әзер түгелме әллә? Бездә мондай бер сирәгрәк, бәлки шуңа да гайры табигый шикелле бер күренәдер ул. Юк, сусадан да түгел. Әгәр менә минем теге шәхси караш булса, миңа мәсәлән ошамады. Бу фото да ошамады, бу хәл дә ошамады, әйме. Моны төрле ясалыкта карап була. Мәсәлән, анда дини яктан карасаң, бу бөтенләй теге башкасы, әйме. Пиар ягыннан карасаң, бу пиар үзенекен эшләде. Менә без монда татарның төп каналында, прайм таймда шул турыда сөйләшәбез, әйме. Үзенекен эшләде пиар. Әмма бу теге пиар инструмент, пиар метод буларак бу нечкә пиар түгел. Менә миңа ошый нечкә пиар мәсәлән, әйме. Бу ничектер балта белән эшләнгән. Иң җиңеле чишенү. Ләкин монда шишелгән момент юк бит. Алар бит шәрә түгел монда. Бер нәрсә дә күренми. Кайвакыт шундый теге сәнгать әсәрләре дә бар шундый, әйме, эротикага бәйле мәсәлән. Мин монда ниндидер теге эстетика мәсәлән күрмәдем. Гафу итәрсез. Менә сүгенү белән дә бергә туры китергә була. Менә бар сүгенү сүзе. Сүгенүне була әшәк итеп әйтергә. Кайвакыт сүгенүне шул хәтле тәмле иттереп бирәләр. Шигырьләрдә Пушкин да хәтта үзенең Борис Годуновын язгач үзе турында ничек сүгенеп куйган. Шулай бит. Төрлечә эшләргә була. Бу минем шәхси фикер. Монда мәсәлән, ярый, абстракт рәвештә, мәсәлән, шул ук татар шоу бизнесындагы ике ират ятканын күрсәтсәләр, моны ничегрәк кабул итәргә була икән, мәсәлән, Гамил әфәнде. Совет чорында булса, берәүндә исе китмәсе, чөнки спортсмен, футболистлар кочаклаша бит, берәүндә исе китми. Шишенеп? Футболистлар нәрсә инде алар почти шишенгән булай торалар. Шулай ук спорт эстетикасы, ни?
Татарстан арасында зәңгелек Юк, менә мәсәлән, шул ук караватта мәсәлән, алар икесе бергә ятып төшсәләр. Шу хәле күптер дип уйламыйм, бик сирәк күренешле Аны була ди шу. афишировать итмиләр, ул бар. Ну, ул Бәлки әле ачылыр бер айны фотографиясында. бүтән җирдә күбрәк булырга мөмкин. Дин ягыннан, Гамил әфәнде, ничегрәк кабул итәләр моны һәм дин әһелләренең фикерләре ничегрәк? Дин әһелләре моны күрмиләр, дини даирә, глобаль дини дөнья бар, Россия дини дөньясы, мәсәлән, Татарстан дини дөньясы бар. Алар аны күрмиләр, чөнки Instagram шоу-бизнес үз мөхитендә яши, дини мөхит үз мөхитендә. Алар ул кызык түгел, бу шоу-бизнес. Рәшә, президент Ганнуллины күтәреп алып, хәзер юк иттеләр дәрәҗәсен, татар эстрадасына итеп чыгардылар. Мулла күтәреп алды, Сәйгы Җәфәр хәзрәт. Әле анда клип төшергән өчен Булгарда шундый ирак булды. Ләкин моны чагыштырырга кирәк түгелдер. Миңа калса, монда бөтенләй башка мәсьәлә. Гөлүсә ханым, ничек уйлыйсыз, психологик яктан монда безнең татар халкы моңа әзер түгел дип бәйләргә буламы? Тамыр тапкыр алмаз мен Гамил сөйләве буенча. Мондый моментны мәсәлән, гадәти фото һәм ниндидер зур шау-шу куптары, моннан ниндидер ичке теге кир эзләү дип әйтик инде һәм булмаган әйберләрне уйлап чыгару дигән әйбер нәкъ менә татарларга хас сыйфат булып чыган монда. Психологик яктан. Андай менә зур иттереп, теге татарларга хас сыйфат уйлап чыгару дип мин әйтмәс идем. Безнең, беләсезме, психологик яктан караган вакытта фотографияны мин ачып карадым, әйме? Мин башта танымадым. Шибәр кызлар дип карадым, әйме? Икенче яктан карадым да бәтәш мәйтәм, булар шулармы соң дип карадым аннары соң. Аннары инде менә комментарийларны укый башлагач, бер яктан караган вакытта менә безнең язылган һәм язылмаган законнар бар, әхлак законнары бар. Шулай бит. Һәм инде безнең бит инде менә Лилия да, Айгөл дә шибәрләр. Атказанган артистлар, шулай бит. Һәм шуңа күрә минем фикеремчә, атказанган артистларга шәрәтшмәнсез андай бит. Әмма дә ләкин халык сезне, безнең менталитет икенче төрле итеп кабул итә. Мин аңлыйм, менә башка, әйтмим, теге кемнәр икән, башка контингентлар яшьрәкләр төшсәләр шулай, аларны башка төрле кабул итәрләр, мәсәлән, анда. Диләни Матуллина шулай рәсрәк җилкәләрен ачып төшәме ул вакытта. Әмма дә ләкин сез татар халкының, менә мин йөзеге дигән сүздән дә курыкмыйча әйтер идем. Сезгә халыкның карашы башка. Һәм шуңа күрә инде менә бу фотографияны күрүгә психологик яктан кеше уже все. Анда теге сезнең ничек кайчан кайсы вакытта төшкәнегезне карап тормыйлар. Аларның фикер икенче төрле, установкалар безнең башта икенче төрле. Алар, менә булар да шулай итеп төшәләр икән. Безнең җырчыларыбызның туганнары һәм дуслары ничек кабул иткән, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы һәм без дәвам иттерәбез. Дөрестән дә монда бит тискәре сыйфатлар да бар иде һәм уңай комментарийлар да килде. Сезнең туганнарыгыз, дусларыгыз менә моны ничек дуслардан түгел, комментарийлар, уңай комментарийлар бөтенләй чит кешеләрдән булды. Һәм әйтергә кирәк, алар да бихисап күп. Ни өчендер кеше безнең шундый, шулай яратылгандыр инде. Һәр вакыт теге абынганын көтеп, шуңа зацепляться итеп, шуны гына карый. Уңай фикерләрне монда берсе дә искә төшермәде. Һәм хәтта сез дә менә монда күрсәтмәдегез. Алар бит бихисап күп. Һәм хейтерлар да бар бит әле, онытмагыз. Хейтерлар да яза. Сезнең моңа иммунитет бардыр бит инде. Сез инде озак еллар шул фотолар куясыз. Һәм алар барыбер нәрсә, уңай әйбер куйсалар да, мәсәлән, уңай фотолар куйсалар да, алар барыбер шәйне яшәкләр. Сез моңа күз йомасызмы? Мин, мәсәлән, беләсезме, миңа хәтта үземә бәреп даже әйттеләр дә инде, син или башыңны җүләргә саласың, теге баш имәскә тырышасың, или син үзең шундыймы дип, мин үзем шундый. Менә минем теге әйтәләр инде бер җенемдә селкенмәде дип дә, мәсәлән, шундый әйтем бар, шуның кебек. Чөнки мине белгән кеше, ул мине белә. Мине яраткан кеше мине ярата. Минем окружениемдә, минем тормышымда, минем көндәлегемдә, минем ничек яшәешемне белгән кеше аны игътибар да итми һәм улаңа ничектер просто карый и все. Бу Лилиянең бер ниндидер бер кыланмышы дип кабул итә. Әмма мәсәлән анда бар шулай ук, мин әле бүген генә тоже искә төшереп алдым. Мин иртәнге якта, мәсәлән, миңа бар кайберәүләр яза личкага директорга индеме, алар мәсәлән Тукмаш басасың, анда синең тукмашың онны нишләп шулай онны итәсең. Мәсәлән, анда идәндә бала ята, мин җүләр хатын түгел бит инде, салкын идәнгә саларга баланы. Кырсагына салкын тияник идәнгә саласың. Бихисап
бихисап, шул берничә кешедән, Бер сәбәп кирәк. ул беләсеңме, ул менә бер җүнне фикер язмый. То есть ул яза, и монда да ул су буе хәтлек инде вакытын әрәм итмичә ул язган иде. Бу булай мин әйтеп кенә китәм. Анда, конечно, аннарысы мәсәлән, сез әйттегез бит, мин башта карадым дибеме, аннары комментарийны укый башлагач, уже фикер үзгәрә башлый. Аха. Юк. Фикер үзгәрми. Һәр кеше, мәсәлән, мин Юк, үзгәрде, ул үз фикеремдә калам. Шулайдыр, ләкин башкаларныкы. Әмма дә ләкин мин үз фикеремдә калам. Миңа фотографиягызда шу үзегездә бик яратам, бит. Минем фикер шәхсән. Менә мин 46 яшьлек хатын, бит. Минем малаем бар, кызым бар, киленем бар дигәндәй. Мин үземне менә алай интернетка куя алмыйм. Ну, беләсезме, ул кешенең эчке дөньясыннан тора. Бер кешене дә мәҗбүр итеп булмый. Ул кешенең дөньясыннан тора бит. Һәм без менә бу фотографияда куйганда без даже уйламадык. Уйламагандыр, ниндидер анда хатын-кыз белән хатын-кыз арасында. Ә сез беләсезме? Чынлыкта әйтсәк, андый белән ирләр белән һәм хатын-кызлар белән эстрада тулган. Һәм алар аны күрсәтмиләр фотода, но сәхнә артында алар тулган. Если без монда хәзер сөйләшәбез икән турыдан-туры, әйдәгез шуны сөйләшик. Әйдәгез әле сөйләшик әле, Данил әфәнде, килешәсезме? Беләсезме, менә Гөлүсә ханым әйтә башлады. Тамашачы алар сезнең образлар белән фикерли. Менә сез образ, гомумән сәхнәдәге кеше ул образ. Менә шул алай күнегелгән. Һәм сез менә бу адым белән Ул Инстаграмга хәтлек шулай иде дә. Ул образны югалту куркынышы бар. Нәрсәгә? Минем куркынычым юк. Белсеннәр минем шәхес, күпкырлы шәхес. Мин сезне яклап та әйтмим, гаепләп та әйтмим. Мин просто күзәтү әйтәм. Менә мәсәлән, берсендә миңа килгән иде матбугат руга бер танылган абзый, интеллигент, сез аны беләсез, исемен әйтмим. Һәм ул әйтә, Данил, мин сүгенүле чистушкалар яздым ди. Ниләр? Чистушка ничек була татарча? Такмак. Онытып торам. Такмаклар яздым ди. Әйдә шуны чыгарыйк әле ди. Мин моны тыңлап карадым. Шул хәтле кызык язылган, сүгенүләре маш килеп тора инде. Һәм мин аңа әйтәм, фәлән абый, моны чыгарсак, бик күп кеше дә ниндидер ни булачак, шок булачак. Сез чөнки ул кешеләр сезне менә шушылай күрергә күнеккән. Сез аларны югалтачаксыз. Ул образ белән фикерләр. Мөмкин мин әйтәм, менә авылда яшиләр кешеләр, артистлар түгел, гап-гади кешеләр. Күрше әйтә кызына, кызым, алай килешмәс, күршеләр нәрсә әйтер, безгә ул килешмәс. Юк, алай барма, алай киме, алай эшләмә. Ул артистка да карамый, кешенең үзенә карый. Менә син үзеңә нинди рамкалар куйдың, син шулай яшисең. Монда артистлык юк бөтенләй монда. Ләкин шоу-бизнес һәм эстрада мисаллары, кагыйдәләре кырыс икәнен сез үзегездә беләсез. Әйе. Сез әйтәсез, стереотиплардан азат булу. Без сәхнәгә алай бер кайчан да чыкмаячакбыз. Стереотиплардан азат булу яклы мин дә. Чөнки стереотиплар безне баса, үтерә, ашый. Мин дә беләм аны. Әмма дә ләкин, менә мәсәлән кеше шишенә дә мин мин бәйсезлек шишенүдән гыйбарәт түгел. Что значит шишенә? Сез монда шишенү күрдегезме? Сәяси яктан бәйсезлек. Туктагыз әле, безнең җырчылар менә шулай чыгалар, менә бу иңсәләрне ачып сәхнәгә Әгәр дә монда шишенү элементы булмаса игел, шул хәтле комментарий да булмас иде, без җыелмас идек тә. Кешенең үзеннән тора. Әйе, ләкин мисаллар да бар. Безнең мисаллар бар Татарстанда гына да. Менә нәрсә күрә дигәнгә, яме? Меру своей творчества. Нет. Сез моны белә идегез. Әйе. Сез моны белә идегез, монда реакция буласын. Бу хәйлә бу. Кемнәрдер фото куйганнан зыян да күрә, әйдәгез бер мисал карап алыйк. Барнаул укытучысы мәсәлән купальникта төшкән фото аркасында хәтта эшеннән китергә мәҗбүр булды. Шулай ук хәле Казан медицина колледжы студенты Бауыр белән төшкән фотосы да инде зур шау-шу куптарган иде безнең. Илдә монда алар зыян күрә. Һәрбер фото өчен инде нәтиҗәләр булырга мөмкинлеге турында шулай уйланырга кирәк. Аннары без матбугат сайтында шундый бер кызыклы шигырьгә юлыктык. Моннан соң аны шулай ук сезнең экраннарда тәкъдим итәбез. Анда кызык кына юллар бар. Моны инде кабул итмәгез, туры килә дип. Монда бу гомуми әйтелгән сүзләр һәм асылыңа кайтсыңлама белбәяңне татар кызы дигән сүзләр белән төгәлләнә ул. Монда инде күп төрле фикерләр яңгырый әлеге шигырьдә дә. Менә кем билгеләргә тиеш әлеге әхлак нормаларын? Алар, мәсәлән, җырчылар нормаль кабул итә моны. Авторны әйтин дә, алайса авторсыз булып калды. Сония Әхмәтҗанова шигыры бая. Һәм анда безнең видео комментарийда бар. Әйе, аннан комментарийда бар. Әйдәгез экранга рәхим итеп карыйк әле. Мин каләм әһле буларак җәмгыятьтәге төрле күренешләргә үз фикеремне, әлбәттә, әсәрләремдә белдерәм. Бу юлда шулайрак булды. Кызым, сиңа әйтәм, киленем син тыңла дигәндәй. Өстәп шуны әйтергә мөмкин. Әгәр син җәмгыятьтә күренекле кеше икәнсең, халык күзе алдында икәнсең, һәм гомумән
ниндидер эшне эшләгәнче көтүгә иярергә кирәкми. Кемгәдер ияреп эшне эшләргә кирәкми. Вижданың белән киңәш. Һәр кемнең таяну ноктасы аның вижданы булырга тиеш. Тормыш яши мине шуңа өйрәтте. Матур сүзләр әлбәттә, ләкин башка чыраулар кирәктер монда. Абстракт фикерләр. Мин шундый тышкы яктан әхлакый кешеләрне беләм үз окружениемдә. Һәм аларның бер кайчан да беркемгә ярдәм кулын сузмыйлар. Алар читтә шундый ятсыз эшләр эшлиләр. Ә кеше алдында алар шундый тәти, матур-матур тәти күлмәкләр, калфаклар киеп. Кешеләр, сез кешенең эчке дөньясына карарга кайчан өйрәнәсез? Сез кешенең гамәлләренә карарга кайчан өйрәнәсез? Ни өчен безнең халык һәр вакыт без бу бит әле ярый бу бер генә мисал. Күпме шундый артистларның мисаллары бар, мин хәзер әйтеп тормыйм. Хәтта безнең яулыклы кызларга да бәйләнәләр бит интернетта. Яулык кигән әхлаклы кызларга да бәйләнәләр. Мин әйтеп тормыйм хәзер аларның исемнәрен. Даже шунда табалар нәрсәгә бәйләнергә. Ансы шулай. Беләсезме, кешенең эшләгән гамәлләре, менә күпме әйтәм бит, без менә бүген монда килдек, 20 елдан артык безнең эшләгән эшләр, безнең хәйрия эшләгән эшләр, безнең күрсәткән концертлар, әхлакый яктан да, былтыр шигъри нинди концерт оештырдым шигърият белән. Берегез килгәнегез бармы? Юк, сез аны күрмәдегез һәм күрмәячәксез, потому что сезнең кызыксыну юк. Һәм тамашачыларга да кызык түгел ул. Бәлки менә безнең эстрадага һәм безнең шоу-бизнесга җитми торган әйбердер. Менә сезнең уңай образларыгыз моңа кадәр уңай булып килгәнсез. Инде матур балалар үстерәсез. Гаиләгезне тәрбияләйсез һәм Инстаграмда моңа кадәр да инде күп кенә әхлакый фотолар куеп килдегез. Бәлки менә безнең нәкъ менә шоу-бизнесга һәм эстрадага җитмидер бу. Ара-тирә шундый фотолар куеп җибәрү, мондый зур тавыштан купкан һәм шау-шу куптармас. Ничек уйлыйсыз? Юк, беләсезме, монда менә күбрәк минемчә, менә мәсәлән, әйтәсем килә шулай дип, кеше кайберәүләр инде, менә көтеп утырганнар инде. Бу кешене ул безгә генә кагылмый. Монда без генә түгел, монда любой кеше була ала иде. Просто без бит инде шундый нәрсә булыр дип күз алдына китереп, теге кешене рәнҗитик, кешегә алдында шулай кыйланыйк әле дип куелган әйбер түгел бу. Мин моны акланып та әйтмим. Мин моны, әгәр мин акланырлык һәм без әле елмаеп, Аллага шөкер шулай төштек дип караячакбыз. Кайберәүләр алып әйтәм, алып та атмыйм. Җыелсын 1000-гә хәтлек җыелсын, алып атмыйм мин аны. Чөнки мин аны куйдым, мине үз теләгем белән куйдым, алып та атмыйм. Шуңа күрә әйтәсе килгән фикерем, һәрбер кеше үз дөньясында үзенең фикере белән яшәргә тиеш. Менә Айгөл әйтмеши, куркудан, нәрсәдәндер, әйтәмиш, һаман да буларны ничек кыймсытырга, ничек кыерсытырга, ничек рәнҗитергә дип көтеп утырган кешеләр язган кебек анда. Анда безнең тамашачылар, безнең хәләл подписчиклар дип әйтим инде, да, теге йөрәктән килгән подписчиклар анда бик аз. Алар каяндыр кемнәр язып сезгә бу очракта уңай фикерләр, нәрсәләр әйттеләр һәм ничегрәк сезне бу очракта инде тынычландырдылар дип әйтик, чөнки сезнең өчен дә көтелмәгән хәл булды бит инде бу. Туганнар, дуслар менә ниндирәк киңәшләр бирде? Менә тагын шул ук кире әйтәм шул ук әйберне, алар безнең эчке дөньяны беләләр, алар безнең эшләгән гамәлләрне, алар безнең тормыштагы нинди дуслар икәнлеген беләләр. Һәм безгә обращаться иткән һәрбер кеше просьба белән без бер кайчан да менә ни Лилия, ни мин кире каккан юк. Менә шуның белән кеше истә кала. Ә менә кемнәр яза, алар бит безнең белән аралашмыйлар. Алар бит менә күрәләр. Ә миңа аларның менә шушы язган комментарийлары, беләсезме? Әллә бар, әллә юк. Чөнки ул аның күзлегеннән язылган. Һәм ни өчен мин яшәргә тиеш кемдер өчен? Минем бар гаиләм, минем бар якын балаларым, ирем, һәм минем бар туганнарым, алар бөтенесе бик уңай моны кабул иттеләр, чөнки алар беләләр мин нинди ният белән куйдым ул фото белән. Һәм что мин даже 1 грамм уемда да юк. Ана теге сез әйттегез бит әле, розовая любовьмы? Минем даже башымда да безнең Лилия белән андай бер даже менә валлахи газим әйтәм, 1 грамм да юк иде. Кешеләрнең андагы язган пычраклык, это значит, они об этом думают сами. Это же шаккатырлык әйбер. Ә үзләре мусульман дип йөртәләр үзләрен. Ничек инде? Һәр кеше үзенең бозылганлыгы буенча уйлый дип әйтәләр. Гөлүсә ханым, менә әхлак нормаларын билгеләүдә социаль челтәрдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Кешенең үзенең эчендә булган иманы, үзенең эчендә булган нәрсә дип әйтәм, стержень бәдәненең ныклыгы дип әйтим, менә шул әхлак нормалары була. 100 кеше булса 100 төрле фикер, һәр кеше үзе булып калсын иде дигән теләктә сау булашабыз.
Исәнлектә күрешергә язсын.